Atanın, Oğlunun, Святый Тынның исеменә. Амин. Арулармы сез, хәлеге туганнар? Безнең бүген бик сөенечле зур көн. Без бүген искә алабыз. Ничек безнең кадерле патриархыбыз Кириллны 15 ел элек патриарх хезмәтен үзенә шушы зур җирен алып, үз хезмәтен итә башлаган. Патриарх ул без бергә көләп иткәндә, көләүләрдә алда торучы дип әйтәбез. Иң алда торучы. Һәрбер менә метрополияларда митрополит, архиерей алда торучы була. Көләп иткәндә, бар Россияның менә шанучыларның алда торучысы патриарх булып тора. Аны бүтәнчә тагын баш архиерей дип әйтәбез. Менә ул бик зур хезмәтне итә. Барыбыз өчен дә теләк итә. Үзе өчен генә түгел, бар архиерейләр өчен, безнең барыбыз өчен дә ул теләк итеп тора. Ул безгә юл күрсәтә. Нинди юл белән, нинди авырлыклар очрашса да, безгә менә хәзер СВО дигән сугышлар бара инде. Менә шулай ничек итәргә, барыбызга да ничек солдатларга башырга, солдатлар инде зур хезмәт итәләр сугышта. Аларга да күңелләре әз генә төшмәсен, әз генә ныграк булсыннар дип сүз әйтеп калдыра. Менә шулай хөкүмәт белән дә менә шулай ширкәүне төзеп тора. Арабызда нәрсәләр чыгып булып чыкмасын, хөкүмәтнең җитәкчеләре ширкәүне аңлап торсыннар дип, менә бөтенесе өчен бик тырышып йөри. Баш архиерей булгач, ул безнең өчен көндез дә көләүләрдә көләү итә, төнлә дә ул сагышланып тора. Нинди юллар белән безне алып барырга, нинди сынаулар килеп чыкканда, халыкка нинди сүзләр әйтергә дип. Менә шулай дип әйтик, без христианнар барыбыз да үз кашыбызны алып Ходай артында барабыз. Менә һәрбер кеше, патриархлар да шулай. Тик менә безнең кашларыбыз аныкына караганда бигрәк тә җиңелрәк шул. Аның патриарх урыны да үзенчә бик олы, кашы да бик авыр. Менә шулай авыр булгач, ул да менә шулай тели, Ходай аңа булышып торсын дип. Без дә аның өчен теләк итеп торыйк, Ходай булышып торсын дип. Менә 15 ел шул кашын үзенә алып, менә шулай бара. Нинди генә сынаулар очрамаса да, бөтенесен түзеп, кичереп чыгарга тырыша. Менә шулай ул чакларда Ходай аңа булышып торды. Киләчәктә дә Ходай аңа гел булышып торсын дип, үз изгелеге белән, Алла арасының да теләге белән, Рус җирендәге әүлиялеккә җиткән изгеләрнең дә бар православный динне тотып, әүлиялеккә җиткән изгеләр аның өчен теләк итеп торсыннар да, без дә җирдә торсак, нинди генә язык булмасак та, языкларыбыз өчен тәүбәгә килергә тырышып, шулай торып, аның өчен теләк итеп торыйк, аңа Ходай булышсын дип. Исәнлекләр, саулыклар да бирсен. Менә без ничек литургиядә аның өчен нинди генә теләкләр итмибез. Менә бер иманны минем искә аласым килә. Литургиядә священник бер вакыт менә шундый Аллага теләк китерә. Үз исеменнән генә түгел, бар ышанучыларның җиренең исеменнән. Иң элекке Ходай
Дрезденне тотушы бар Россиягә, Мәскәүгә баш архиерей булып торучы патриарх Кириллны да тагы Казанга, Татарстанга митрополит булып торучы Кириллны да исеңә ал дип, аларны ару церковләрен өчен кадерле, сау, озак гомерле, чын сүзеңне дөрес әйтеп күрсәтүче ит, гомерләрен тыныч үткәздер. Менә бу сүзләр генә булмасын, безнең бар күңелебездән, чын күңелдән теләкләребез шундый булсыннар. Ходай аңар булышып торсын инде. Аңар булышып торса Ходай, ул да безнең өчен теләк итеп торса, безгә дә Ходай булышып торыр. Аңар бик зур сөенечләрен күрсәтсен. Менә шулай без дә аны менә тыңлап торып, аның күңелен сөендерик. Шундый теләкләребез бар. Аннары безнең хәзер шуны әйтәсем килә. Мин үз исемнән генә түгел, безнең шушы приходтагы шанучыларның исеменнән генә бу сүзне әйтмәдем. Безнең архиерейбыз митрополит Кирилл әйткәне буенча керәшеннәрнең миссиясе ешалган. Менә шул миссияның җитәкчесе отец Павел аңар әйттеләр инде шулай булырга. Аның исеменнән дә бар керәшен священникләрдән дә, священникләрнең исеменнән бар керәшен, бүтән приходлардан керәшен кешеләрдән, приходлары булмаган җирләрдә дә бар ышанучы керәшеннәрдән дә шушы котлау сүзләре булсын. Менә аны без